Хайырлы кич, эфирда яңқар шығарылышы сіздің білән Рузил Мингалимов. Олға таба бүгінгі тіп темалар хақында. Шәһәр советы депутатлары шаллы мәрін сайлап қойды. Әлігі вазифаға 2 кандидат дағва етті. Алар кімнер һәм үстінлік кімге берілді? Отырышта Лейсан Ханова болып қайтты. Барлық оңайлықлар да тудырылған. Түзіклендіруден соң Йоршаллы балалар һәм яшүсмерләр спорт комплексы ачылды. Құрбан бәйрәме, ертеге барлық мектепләрдә дә ғайет намазлар оқылачак. Россияның түрлі шәһәрләреннән килгән Сукырлар җәмгыяте вәкилләре Татар җыры фестивалендә көч сынашты. Чарада Гүзәл Шикапова булып кайтты. Бір ел буш торганнан соң мэр кәнәфиенә хуҗа табылды. Бүген шәһәр советының яңа сайланган 3-нче чакырылыш депутатлары шәһәр җитәкчесен сайлап куйды. Әлеге вазифага 2 кеше дәгъва итте. Коммунистлар партиясы һәм Бердәм Россия фиркаләре үз кандидатларын күрсәтте. Утырыштан хәбәрчебез Лейсан Ханова репортажы. Яңа сайланган депутатларның беренче утырышы парламентта 5 ел дәвамында 45 депутат эшләячәк. Бүген көн тәртибендә иң мөһим мәсьәлә шаллы мэрын сайлау. Коммунистлар партиясы әлеге вазифага Николай Атласовны тәкъдим итте. Ул сайланган очракта экология проблемасына зур игътибар бирергә ышандыра. Оценивая опыт зарубежных стран, Шит илләр тәҗрибәсен исәпкә алганда үзебезнең калдыкларны җыю һәм эшкәртү ягыннан күпкә артка калганыбызны аңлыйбыз. Чүплекләргә калдыкларны җыеп күмү нәтиҗәсез усул. Ул икътисади яктан да начар, экологиягә дә җитди зыян китерә. Хакимият алдында калдыкларны утилләштерү һәм җыю проблемасын хәл итү бурычы тора. Икенче кандидат Наил Мәхдиев, ул инде 1 ел Чаллыда. Башкарылган эшләр күз алдында диде ул. в случае избрания меня мэром города, Мин мэр булып сайланган очракта сезнең тәҗрибә һәм теләкләшлегегезгә таянып, алга таба да актив эшләвемне дәвам итәчәкмен. Татарстан президенты исеменнән Наил Мәхдиевны премьер-министр вазифаларын башкаручы Илдар Халиков тәкъдим итте. Ул кандидатны инде 20 елга якын таләпчән һәм эшлекле җитәкче, сүзен тотучы кеше буларак белүен әйтте. знаю его всегда как человека. Наил Мәхдиев һәр вакыт коллегаларына карата таләпчән, проблемаларны хәл итүдә үҗәт кеше. Шәһәр җитәкчесе булып эшләгән кыска гына вакытта да ул үзен чаллы бронепоезды буларак күрсәтте. Бу исә кыска гына вакыт эчендә бик күп җитди проблемаларны хәл итәргә мөмкинлек бирде. Мэрны яшерен тавыш бирү юлы белән сайладылар. Әлеге чара фойеда оештырылган иде. Депутатларга моның өчен 15 минут вакыт бирелде. За Атласова Николая Михайловича проголосовали 2 депутата, за Магдеева Наиля Гамбаровича 41 депутат. Таким образом, мэром города Набережные Челны Республики Татарстан избран Магдеев Наиль Гамбарович. Ант кабул иткәннән соң Наил Мәхдиев рәсми рәвештә мэр вазифасын үтәүгә кереште. Җитәкче өчен икътисад, социаль мәсьәләләр, торак коммуналь хуҗалык өстенлекле юнәлеш булып калачак. Шәһәргә инвестициялар җәлеп итү, ре проектларны тормышка ашыру юнәлешендә дә эш дәвам итәчәк. Речь идет о проектах стоимостью. Сүз гомуми суммасы 38 миллиард сум булган проектлар турында бара. Без моны шәһәрләргә теләктәшлек күрсәтү программасы нигезендә 5 миллиард сумлык бюджет ярдәменә өметләнәбез. 2015 һәм 2016 елларда шәһәрдә 10 меңнән артык өстәмә эш урыны булдырылырга тиеш. Утырышта күпчелек тавыш белән мэр урынбасары итеп 5 ел дәвамында әлеге вазифаны башкарган Флора Андреева сайланды. 5 депутат комиссиясы билгеләнде. Ә инде башкарма комитет җитәкчесе вазифасына конкурс булачак. Наил Мәхдиев әйтүенчә, әлеге хакимият структурасында җитди үзгәрешләр көтелми. Барысы да гадәти режимда эшләвен дәвам итәчәк. Ә инде Чаллы бүгеннән яңа мэр җитәкчелегендә яши башлаячак. Лейсан Ханова, Андрей Рачеев, яңалыклар. Томази Кириселидзе исемендәге сквер төзекләндерелде. Ул 46-нчы мәхәлләдә урнашкан. 37 ел элек Томази Кириселидзе җинаятьчеләр кулыннан һәлак була. Кичен кизү торганда өр-яңа КАМАЗ урлауы турында хәбәр килә. Лейтенант Томази Кириселидзе номерсыз йөк машинасы артыннан куып бара. ЮХИДИ хезмәткәрен КАМАЗ урлаган 3 җинаятьче үтерә. Бүген яңартылган скверны ачу тантанасында батырларча һәлак булган инспекторның тормыш иптәше, республиканың баш автоинспекторы Рифхат Миниханов та катнашты. Иң кыйммәтле нәрсә ул гомер һәр чак истә тотыгыз. Өйдә гөл көтеп торалар. Рәхмәт. Я считаю, что вот этот бульвар это... Бу бульвар барлык һәлак булган батырлар истәлегенә ЮХИДИ идарәсе хезмәткәрләренә генә түгел, ә эштә батырларча халыкның иминлеген кайгыртып вафат булганнар өчен ихластан рәхмәт сүзләре җиткерәм. Бүген Чаллыда да 13-нче каттан бер хатын-кыз егылып төшеп үлде. Әлеге фаҗига инде бу атнада гына 3-нчесе. 2 очрак үлем белән төгәлләнде. Сәбәпләрен тикшерүчеләр ачыклаячак.
25-13 йорты иртәнге 7 тулып киткән. Бу йортта яшәүчеләр өчен гадәти иртә фаҗига белән башланды. 13-нче каттан шәһәрдә шыгылып төшеп үлде. Аны беренче булып йортта урнашкан кибеттә эшләүчеләр күреп ала. Минешкә килгәндә полицейскийлар урап алганнар иде, торалар. Нәрсә булган, белмим, хатын-кызмы, яшь кешеме икән, олы кешеме икән, белмим, капланып. Фаҗига бу атнада инде 3-нчесе 21 сентябрьдә 40 яшьлек ир-ат 3-нче каттан егылды. Аның аягы имгәнде. Кичә Мәләкәс аръягында 50 яшьлек ир-ат 9-нчы каттан егылып үлде. Бүген исә 25-нче комплекста фаҗига. Өч очрак буенча да тикшерү бара. Бу үтерүме, әллә суицидмы, белгечләр ачыклаячак. Психологлар әйтүенчә исә кешенең үз-үзенә кул салуына еш кына ел фасылы түгел, озакка сузылган күңел төшенкелеге сәбәп булып тора. То есть что такое вялотекущая депрессия? Я недоволен своей жизнью. Кеше тормышыннан канагать түгел. Бу халат 3 яки 5 ай буе дәвам итәргә мөмкин. Ниндидер сәбәпләр депрессияны тагында көчәйтә. Көз исә соңгы тамчы гына булырга мөмкин. Икътисади кризис шартларында психик тойплашу булган кешеләрнең сәламәтлеге тагында начарланырга мөмкин. Психик авырулар җәмгыятьнең җитди медицина социаль проблемасы ул. Аны хәл итү юллары эзләнә. Бүген Казанда узучы Россия психиатрларының 16-нчы съездында нәкъ әнә шул максатны күздә тота. Ул 3 көн дәвам итәчәк. Лесен Ксения Антонова, яңалыклар. Түзүкләндерүдән соң Йорчоллы балалар һәм яшүсмерләр спорт комплексы ачылды. Бүген спорт мәктәбе 4 юнәлештә эшли. Гимнастика, теннис, җиңел атлетика һәм велоспорт. Мәктәп 1971 елда ук төзелде. Капиталь ремонт биредә 30 ел элек башкарылган иде. Элеккеге шартларда да спорт мәктәбе илнең җыелма командаларына спортчылар тәрбияләп бирде. Алар арасында 100гә якын спорт майстеры. Хәзер түзүкләндерүдән соң булачак спортчылар өчен барлык уңайлыклар да тудырылган. Йорчоллы спорт комплексында түзүкләндерү 2 ел элек башланган иде, әмма финанслар җитмәү аркасында эшләр тукталып торды. Быел апрельдә ремонт эшләре торгызылды. Һәм менә ниһаять Йорчоллы спорт мәктәбе биредә шөгыльләнүчеләрне һәм тренерларны яңартылган заллар белән каршы ала. Был один корт и занимали... Бер корт кына иде. Төркемдә 8 кеше шөгыльләнә идек. Урын җитмәде. Хәзер 2 корт ясадылар. Әлбәттә уңайлы. Тренировкаларга рәхәтләнеп киләбез. Мои впечатления, я хочу здесь работать. Минем биредә эшлисем килә. Бирегә хәзер тагын да зур теләк белән киләм. Иң куанычлысы шул, бу бәхет безнең балаларга тәтеде. Капиталь ремонтка Наил Мәхдиев тәбәя бирде. Ул тренерларны, укучыларны ремонт тамамлану белән тәбрикләде. Спорт мәктәбендә ремонт белән генә чикләнмәделәр, инвентарьларны да яңарттылар. Ремонт өчен барлыгы 153 миллион сум күләмендә акча бүлеп бирелде. Тагын 200 миллион КамАЗ футбол стадионын төзекләндерүгә тотылды. Шәһәрдә шулай ук 11 яңа спорт мәйданчыгы булдырылды. Киләсе елга шәһәр җитәкчелеге башка спорт объектларын төзекләндерүне һәм төзүне дәвам итәргә вәгъдә итә. Фарида Собирҗанова, Константин Величко, Андрей Рачеев, яңалыклар. Шолда 2 ире проект эшләү уңаеннан архитекторлар арасында конкурс игълан ителәчәк. Бу хакта шәһәр төзелеше советында билгеле булды. Проектлар Җиңү паркына һәм Азатлык мәйданын төзекләндерүгә кагылышлы. Конкурс киләсе атнада игълан ителәчәк. Ноябрьдә жюри әгъзалары тәкъдим ителгән проектларга бәя бирәчәк. Жюрига архитекторларына түгел, шәһәрнең күренекле кешеләрен кертү фикере хупланды. Җырлар өчен күз күрү мөһим түгел, иң мөһиме күңел күзен күрсен. Бүген начар күрүчеләр катнашында Татар җыры фестивале узды. Чара 4нче тапкыр уза. Чаллыга Россиянең төрле төбәкләреннән сукырлар һәм начар күрүчеләр җыелды. Бәйгедә аерым җырлаучылар, дуэт һәм ансамбльләрдә катнашучыларны бәяләделәр. Төп шарт барлык җырларда бары тик татар телендә булырга тиеш. Линда Габдрашитова Пермь өлкәсеннән килгән, ул тумыштан сукыр. 18 яшьлек кыз буш вакытында дзюдо белән шөгыльләнә, сәламәт көндәшләре белән көч сынаша. Җыр һәм спорт төшенкелеккә бирешмәскә ярдәм итә ди Линда. Җыр белән кызыксына башладым. 7 яшьтән җырлый башладым мин. Моңа ул җиңел. Алабуга шәһәреннән килгән ансамбльдә бөтенләй татарча белмәүчеләр бар, әмма фестивальнең шарты буенча биредә бары тик татар җырларын башкару гына рөхсәт ителә. Татар көйләрен үз иттек ди күрше шәһәр кунаклары. Я очень люблю татарские песни. И вот когда я разучиваю,
Мин татар җырларын яратам, аларны өйрәнгәндә флешкага җырчы башкаруында яздырып бирәләр. Мин шулай тыңлап өйрәнәм, сүзләрен дөрес әйтер өчен күп тапкырлар кабатлыйм. Чаллының элек «Оптимист» дип аталган ансамблендә 10 кеше, хәзер алар иҗат төркеменә «Дуслык» дип исем биргән. 30-нчы мәхәлләдә урнашкан бинага кичләрен атнага 1-2 тапкыр репетициягә җыелалар. Безнең бу икенче ризыгыбыз дияргә була. Безгә төшенкелеккә ирек бирмәскә, менә шушы җыр безне алып чыга кеше янында үзеңне ничек тотарга өйрәтә, әкрен генә шулай йөреп торабыз. Алар менә өчен татар милләтенең патриотлары, алар шушы татар җырын җиткерү, шуның өстендә эшләү һәм үзләренең осталыгын күтәрү өстендә эшләүче кешеләр барысы да. Һәм инде әйтергә кирәк, фестивальнең төп максаты менә безнең күрмәүчеләрне тернәкләндерү, ягъни аларны дөньяга чыгару, иң беренче максат дип куелган. Быелгы фестивальгә күп кенә төбәкләрдән килә алмаганнар бу финанс проблемаларына бәйле. Барлык катнашучылар да бәйгегә киткән чыгымнарны үзләре күтәрә. Киләчәктә татар җыры бәйге фестивальдә катнашучыларны җыеп, зур концерт оештырырга ниятлиләр. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Яңалыклар. Иртәгә Корбан бәйрәме гаять вәгазы һәм намаз шәһәрнең барлык мәчетләрендә иртәнге сәгать 6-да башланачак. Корбан чалу йоласы быелда Сидоровка бистәсендәге махсус мәйданчыкта оештырыла. Анда малны сатып алырга, чалдырырга һәм эшкәртергә мөмкин. Корбан чалу 3 көн дәвам итәчәк. Гаит намазы укылганчы чалынган корбаннар корбаннан китмәячәк. Алар дөрес була кайчан безнең җирлектә гаит намазы укыла, шул вакыттан соң гына инде корбаннарыбызны чаларга мөмкин булачак. Иншаллаһ, һәм кабул булачаклар да. Шушы бәйрәмнәребезне мәбарәк матур итеп үткәрергә Аллаһ насыйп итсен, күп итеп корбаннар чалырга, һәм инде иң мөһиме Аллаһка якынарга, Аллаһның рәхмәтенә ирешергә барчабызга насыйпларда әйләсә иде. Корбан бәйрәменнән тулы репортажны иртәгә кыйбла тапшыруында карый аласыз. Ул 24 сентябрьдә 19 сәгать 30 минутта эфирга чыга. Бәйрәмнәребез мөбарәк булсын. Сез яңалыклар чаралышын карадыгыз. Эфирда Рузиль Мингалин булды. Исән-имин булыгыз.